Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Казанда Валдай клубының утырышы тәмамланды. Были очень интересные дискуссии. Фикер алышуларның нәтиҗәләре нинди? Гөлнас Сайфетдинова. Жай коронавирустан вакцина ясату өчен иң кулай шәр. И оставлять себя без иммунитета от новой коронавирусной инфекции – это, по крайней мере, глупо. Татарстандагы санитар-эпидемиологик вазгыять турында тулырак Шулпан Касымова. Милли кыйммәтләрне саклап, заман белән бер адымда. Үзебезнең татар традицияларына туры килә торган һәм инде ул көндәлек көндә дә кияргә мөмкин булган. Бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумының 2нче көне ничек узды? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Бүген Казанда Валдай халыкара фикер алышу клубының утырышы тәмамланды. Исегезгә төшерәбез, анда 16 илдән 60 эксперт катнашты. Күбесе башкаларга шәхсән килде. Онлайн катнашучылар да бар иде. Соңгы йомгак сессиясе Россиянең Үзәк Азиядәге сәясәтенә багышлана. Ачык дискуссиядә әлеге илләр мөнәсәбәтләренең якты киләчәге турында фикер алышалар. Казанда узган конференция Валдай тарихына нинди нәтиҗәләр белән кирип калачак соң? Ни өчен монда әйләнеп кайтырга җыйналар? Гөлнас Сайфетдинова дәвам итә. Конечно, я никакой здесь доклад читать не буду. У нас будет другая совсем сессия. Бүген аларның ачыктан-ачык сөйләшүе теләгән һәркем үз фикерен әйтә ала. Россия һәм Үзәк Азия илләре арасындагы мөнәсәбәтләрнең киләчәге нинди? Аерым бер тема Афганстан. Аннан Америка гаскәрләрен чыгарганнан соң алда нәрсә булачак фаразларын җиткерәләр. Ожидание пессимистическое. Без хәл яхшырыр дип уйламыйбыз, кыска вакытта тотрыклылык кына булырга мөмкин. Күпләр хәлнең катлаулануын көтә. Мы этого не знаем сейчас пока, никто не знает. Беркем дә белмәй, бу тотрыклы дәүләт була алырмы? Әгәр эчке каршылыклар дәвам итсә, сценарий төрле булырга мөмкин. Табигатьне саклау, яшел икътисад мәсьәләләренә дә тукталалар. Нефть һәм газга караганда су өстенрәк чыгарга мөмкинме? Су валютага әйләнмәсме? Әгәр илләр табигатьне пычратуга каршы чаралар күрми икән, санкциялар кертү мөмкинлеге турында да фикер белдерәләр. Все страны Центральной Азии. Үзәк Азияның барлык илләре климат буенча Париж беркетмәсенә кул куйды. Һәр илдә программалар кабул ителгән. Казакстан, Үзбәкстан лидерлар, алар глобаль экологик фондтан җитди финанслар ала. Әлегә Кыргызстан калыша. Соңгы сессиядә Россиянең Үзәк Евразиядәге сәясәте турында фикер алышалар. России надо быть. Россиягә көчле булуына җитми, төрле юл куюлар нәтиҗә бирми, кайчак илгә каршы да эшли. Килүчләрне үтәп, аның белән берлектә оештырылган интеграция берләшмәләрен үстереп эшләргә кирәк. Татарстанның Үзәк Азия илләре белән хезмәттәшлеген аерым билгеләп үтәләр. Для Центральной Азии Үзәк Азия өчен Казан Татарстан бик әһәмиятле төбәк, хәтта тарихи яктан да. Үзәк Азиягә беренче мәгърифәтчеләр дә Татарстаннан килә бит. Җәдитчеләр яңа фикерләрен тарата. Татарстан әлеге дәүләтләр белән уртак гуманитар һәм икътисади проектларны тормышка ашыра. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркемендә Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Рустам Нургалиевич, он достаточно выдающийся человек. Рөстәм Нургалиевич үзе күренекле кеше, нигездә төбәктә идарә итү белән шөгыльләнсә дә, дипломатик юнәлештә дә нәтиҗәле эш күрсәтә. У нас имеются тесные экономические связи. Безнең икътисади, сәүдә, достана мөнәсәбәтләр бәйле. Безнең таҗик кешеләре монда эшли, һәм алар үзләре монда өйләрендәге кебек хис итә. Дөньяга карашыбыз бер бит. Форумга йомгак ясап, аның нәтиҗәле узуын билгеләп үтәләр. Катнашучылар аны кабат монда уздыру тәкъдимен җиткерде. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Таиф компанияләр төркеме предприятиеләре пандемия шаукымыннан соң тотрыклы үсешкә чыкты. Бүген Рөстәм Миңнеханов катнашында узган киңәшмәдә оешма эшенә йомгак ясадылар. Онлайн утырышта Таиф компанияләр төркеменең һәм Сибур холдингының нефть химиясе бизнесларын берләштерү мәсьәләсен дә күтәрделәр. Бу Россия һәм Татарстанга нәрсә бирәчәк? Инвестиция проектларын гамәлгә ашыру буенча Таифның планнары нинди? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Мы готовы участвовать. 2020 катлаулы ел иде, диде Рөстәм Миңнеханов. Татарстан икътисады 50 миллиард сум керемен югалта. Нефть химиясе, нефть эшкәртү, энергетика иң күп зыян күргән өлкәләр булып санала. Таиф предприятиеләре яңа шартларга яраклаша алган һәм шул рәвешле югалтуларны киметкән. Группа не только не сократила численность работников. Безнең төркем хезмәткәрләр санын кыскартты түгел, киресенчә 271 кешегә арттырды. Уртача айлык керемнәре 64 меңгә җитте. Бу 2019 ел белән чагыштырганда 6%-ка артык. Увеличившись на 6% относительно 2019 года. Президент Таиф коллективының эшен югары бәяләде. Рөстәм Миңнеханов алга таба да дисциплинаны көчәйтергә, вакциналаштыру буенча кирәкле чаралар күрергә кушты. Никуда ковид не ушел. Значит, берегите себя и
берегите коллег. Вопрос вакцинации на первом месте. Вакцинация мәсьәләсе беренче урында тора. Өстәвенә Рөстәм Нургалиевич бу юнәлештә ярдәм итте. Бөтен әйбер җитәрлек, бу эш план буенча бара. Хәзер компания кризиска кадәрге үсеш дәрәҗәсенә чыккан. Беренче кварталның финанс күрсәткечләре шуны күрсәтә. Сатудан кергән табыш 4 тапкырга арткан. 2020 елда 5 миллиард сум булса, бу елның 3 аенда 23 миллиард сумга җиткән. Таиф белән Сибор нефть химиясе бизнесларын берләштерү мөһим эш дип билгеләп үтте Рөстәм Миннеханов. Бу яңа керемнәр Таиф инвестиция программасын гамәлгә ашыру, яңа эш урыннары, салымнар халыкның тормыш дәрәҗәсен яхшырту. Любое рабочее место. Нефтехимия, нефть эшкәртү тармагында булдырылган бер эш урыны төзелеш тармагы Сәүдә өлкәсе яки театрда тагын өстәмә 40-ка якын эш урыны булдыруга тиң. Рабочих мест это у строителей, торговли, там театры, там, ну, я даже не знаю, даже спортсменов дополнительно появляется. Бүген Таиф директорлар советының чираттагы утырышы да узды. Аның рәисе итеп Татарстан президенты тәкъдиме белән яңадан Альберт Шәһәбетдинов сайланды. Аның урынбасары вазифасына Рөстәм Өстелтиев кала. Таифның генераль директоры булып янәдән Руслан Шәһәбетдинов расланды. Илдар Сафиуллин, Тимур Бикмурзин, Андрей Мохов, Андрей Ключников, Яңа гасыр каналы. Әсфан Галявов бүген үз теләге белән метро электротранс җитәкчесе вазифасыннан китте. Бу хакта Казан мэриясе хәбәр итте. Ул әлеге оешманы 17 ел җитәкләде. 3 тапкыр дәүләт советы депутаты итеп сайланган иде. Белгечләр аның китүен трамвай, троллейбуслар белән бәйле хәрәкәтләрнең артуы белән бәйле аңлата. Соңгысы 17 майда булды. Компрессор заводы тукталышында 2 трамвай бәрелешеп, 4 кеше зыян күргән иде. Берсенең аягын ампутацияләргә дә туры килә. Әлеге авария буенча тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Әсфан Галявовның яңа эш урыны әлеге хәбәр юк. Безнең чыганаклардан алынган мәгълүмат буенча аның урынына Айдар Габдулхаков калачак. Республикадагы барлык фермерлар да ярдәм чаралары турында белергә тиеш. Бүген Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәшин Бөгелмә районында узган киңәшмәдә авылларда эшчәнлекне активлаштырырга чакырды. Моның өчен бөтен шартларда тудырылган тиздән агропрогресс программасы эшли башлый. Үз фермаңны үстерү өчен 30 миллион сумга кадәр акчада алып булачак тулырак Руслан Хөснетдинов. Соколка авылын күрше тирә районнарда да яхшы беләләр. Монда тәвә кышы фермасы бар. Итен, йомыркасын саталар. Экзотик кышларны карарга килүчеләр дә күп. Эдуард Шафигуллин грант отмыйча гына эшләп китү җиңел булмады ди. Мы бы, конечно, приобрели... Безнең тәвә кошларын үстерү өчен мәйданнар җитәрлек, аларның санын арттырасы килә. Шундый хыяллар белән янабыз. Батыр авылында яшәүче Сиддиковлар киресенчә гаилә фермасын грант акчасыннан булдыра. 3 миллионны хөкүмәт биргән, 2 миллионны үзләреннән өстиләр. Хәзер хуҗалыкларында 100дән артык сыер бар. 3 кешене эшли иткәннәр. 15 литрда суточность надой. Былтыр 20 елны 263 тонна сөт саудык. Молочный süt bizning sığırlardan soğulada, молокопроводтан келемында, bu колбага жилада, мындан через фильтр проходит и охладительге сразу. Охладитель охлаждается, а bir sutkадан соң уже молоковоз келеді, молоковоз алып кетемін. Бөгелмә районын сөт, ит белән 3 зур авыл хуҗалыгы оешмасы һәм 32 крестьян фермер хуҗалыгы тәэмин итә. Узган ел 312 миллион сумлык азык-төлек сатканнар. Бүген әлеге тармак эшчәнлеге белән Фәрит Мөхәммәшин якыннан танышты. 300 отобран тот виноград, который успеет созреть в наших условиях, да. Татарстанда 4000-нән артык фермер хуҗалыгы исәпләнә. 2020 елда шәхси хуҗалыклар 2,5 миллиард сумлык дәүләт ярдәме алган. В республике ведется серьезная работа по улучшению условий жизни сельчан. Строятся, ремонтируются объекты инфраструктуры, производства, благоустраиваются территории, в том числе через институт самообложения. Хәзер авыл халкы җитештергән азык-төлекне кибетләргә тиз генә илтеп җиткерү юлларын эзләргә кирәк. Субсидияләр алырга ярдәм итү, техниканы яңарту мәсьәләләре дә актуаль булып кала. Частично вопрос сбыта закрывают электронные площадки. Вот и сегодня в Бугульме Ильнар Рустамович показали мне, значит, электронную площадку. Очень интересно, это новое дело. В условиях цифровизации нашей с вами жизни на это тоже надо обращать внимание. Это доступность поиска всей информации через эти сети. Нужно научиться с ними работать, не пренебрегать их. Быелдан республикада яңа агропрогресс программасы гамәлдә, аңа тотылган акчаларның 70% инвестицияләр. Сөтчелек продукциясе дә, гречка заводында монда бик яхшы эшләп килә. Ипиләр пешерү буенча, төрле эшләр буенча район буйлап бик актив бара. Грант бар, Поголовье
сыйыр башын арттыру грантларын беру безнең 1 январьга без учетка алабыз. Күбесе сыерлар елның уртасында анализ учетка алырга дип, анысы да бер яктан без дөрес дип саныйбыз, аны киләсе елдан алып без аны үзгәртәчәкбез. Марат Жаббаров үзенең чыгышында кайбер районнарда сыерлар саны кискен кимү турында әйтте. Фәрит Мөхәммәтшин антирейтингка эләгүчеләргә махсус программа булдырырга чакырды. Зона киңәшмәләренең чираттагысы Нурлатта узачак. Шуннан соң фермерларга ярдәм чаралары турында игълан итәчәкләр. Бөгелмә районыннан Руслан Хөсендинов, Филүзә Хәмидуллина, Ир Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан халкының 17% коронавируска каршы прививка кодаткан, җәй айларын вакцина ясату өчен иң уңайлы вакыт дип саныйлар. Бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина да вакцина ясатты. Роспотребнадзорда быел Сабан туй бәйрәменең яңа шартларда үтәчәген дә хәбәр иттеләр. Кемгә барырга ярамый? Барсаң, үзең белән нәрсә алып барырга? Бу хакта тулырак Чулпан Касымова. Здравствуйте. Марина Потяшина бүген вакцинаны башкаланың 7-нче сырхауханәсендә ясатты. Моңарчы антитенчекләрем бар иде ди. Гаиләсендә инде барсы да прививка кадаткан. Летний период, наверное, это наиболее, наверное, даже сейчас благоприятный период, потому что на сегодня... Җәй прививка ясату өчен иң кулай чор дип әйтер идем, чөнки әлегә эпидемиология хәл тотрыклы. Ауручыларның артуы күзәтелми. Җәйле тагын ял, сәяхәтләр чоры аралашу арты. Бу вакытта иммунитет нык булу мөһим. Республикада 315 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. Бу Татарстан халкының 17% дигән сүз. Сентябрь айына 60%ка җиткергә телиләр. Чөнки көз көне авырулар саны арта һәм моңа әзер булырга кирәк диләр Роспотребнадзорда. На сегодня зарегистрировано 24 британских штамма. Республикада Британия штаммы инде 24 кешедә ачыкланган, шуның 22-се Казанда, балык бистәсе белән Югары Осланда берәр кеше. Хәзер республикада коронавирус белән бәйле вазгыять тотрыклы диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Май бәйрәмнәре вакытында вирус яктыручыларның артуы күзәтелмәгән. Шулай да саклык чараларын күрергә кирәклеген әйтәләр. Само заболевание протекает более тяжело. Коронавирусның катлаулы формасы бик авыр үтә, шулай да бу хастаханәләрдә урыннарны артырга кирәк дигән сүз түгел әле. Хәл тотрыклы, вазгыять үзгәргән очракта без моңа әзер. Быел Сабан туйлар Роспотребнадзор таләпләрен исәпкә алып үткәреләчәк. Урына алдан ук махсус сыйкчалар белән эшкәртелергә тиеш. Бар җирдә дә кул ю урыннары яисә санитайзерлар урнаштыру зарур. Ә прививка ясатмаучыларга кеше күп җыелган урыннардан ерак торырга киңәш итәләр. Рекомендуем не посещать массовые мероприятия. Кеше күп җыела торган чараларга прививка ясатмаган һәркемгә аеруча 60 яшьтән өлкәннәргә бармаска киңәш итәбез. Бәйрәмгә җыенучылар үзләре белән кул юу өчен махсус сыйкчалар да алсын иде. Быел палаткалы лагерьларга да эшләргә рөхсәт ителде. Гомумән республикада балаларны 235 ял лагере кабул итәчәк. Чулпан Касымова, Алмаз Ядзинов, Яңа Гасыр каналы. Йортлары янып бетеп, көлгә әйләнгән, үзләре урамда калганнары бу арайына Алших авылында яшәүче Никаноровлар матди ярдәмгә мохтаҗ. Ут чыккан йортта 6 кеше яшәгән була, 3 бала, аларның әниләре, әбиләре һәм әбиләренең энесе. Йортлары белән бергә бар мал мөлкәтләре дә юкка чыккан. Күп балалы гаиләгә ярдәм күрсәтергә теләүчеләр акчаны аларның банк карталарына күчерә. Утром я в базар ходила утка купить. В базаре утки не было. Потом обратно. Ял иртәсе гадәттәгечә башлана. Гаилә әгъзалары көндәлек эшләр белән мәшгуль булалар. Бәла көтмәгәндә килә. Сарайларның берсендә янгын чыга. Оныклары төтен исен сизсә дә баштан кайдан килгәнен аңлый алмыйлар. Данила, скажу, дым пахнет. Данила төтен исе килә дип әйтеп куйды. Күршеләр мунча ягадыр дип уйладык. Төтен күренмәде, шуңа борчылмадык та. Сарайның януын белгәндә инде соң була. Агач кырылманы берничә минут эчендә ут камап ала. Кышкырт һәм терлекләр дә янып үлә. Көчле җил булу сәбәпле ялкын гаилә яшәгән йортка да күчә. Двери сошла еще. Документом взять. Ишектән кирип әйберләрне алып чыгарга тырыштым. Бер тартманы алдым, документлар анда юк иде, киемнәр булып чыкты. Диван ишенә 200 мең сум акча яшергән идем. Анысын да алып чыга алмадык. Янчыкны һәм үземнең паспортымны алып, тәрәзәдән чыктым. 11 яшьлек оныклары Данила да янгын шаһиты. Малай әбисенә ярдәм итәргә омтыла. Тик ут көчле була. Для меня было ценно то, что быки сгорели. Цветы еще больше жаль, потому что их недавно только посадили, и малину, потому что она была хорошей. Гаиләнең барлык кием салып, мәктәп кирәк-яраклары һәм документлары янып беткән. В прошлом году новые ворота. Узган ел яңа капка ясадык, өйдә евроремонт ясадык, идәннәрне алыштырдык, пластик тәрәзәләр куйдырдык. Гараж да яңа иде. Өйдән бер әйбер дә алып чыга алмадык, бар да янып бетте. Янгында зыян күрүчеләрнең вакытлыча авылдашлары сыендырган. Никаноровлар берничә ел элек төзи башлаган йортларын торгызып чыгарга планлаштыра. Күп балалы гаилә әлеге бәләгә битараф булмаучылар ярдәменә өметләнә. Гөлназ Гыниятова, Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы.
Казанда бийик йортлар төзергә рөхсәт булырмы? Шәһәр хакимиятендә күп катлы йорт проектларының 40%-ын кире какканнар. Бу турыда тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген республикада Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул иткән көн. Киләсе елга аның 1100 еллыгы билгеләп үтеләчәк. Бу даты уңайыннан Рөстәм Миңнеханов Татарстан халкына котлау юллады. Республика мөселманнары татар телен үстерү һәм аның абруен күтәрү, гаилә һәм никах институтын ныгыту юнәлешендә эш алып барып, хәерле гамәлләр кылып, традицион рухи хәзинәләр җуелмасын өчен бүген күп көч куя. Киләсе ел Татарстан, Урта Идел буе һәм бөтен Россия мөселманнары өчен аеруча истәлекле булачак. Россия президенты Владимир Путин карары нигезендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгын зурлап билгеләп үтү күздә тотыла. Теләгән һәркем әлеге тарихи вакыйгада катнаша алачак. Аллаһ безне һәм күп милләтле илебезне рәхмәтеннән ташламасын дигән әлеге котлауда. Республика мөфтие дә котлау юллады. Татарлар арасында гына түгел, күп милләтле Россиядә дә бу датага җитди караш саклана, чөнки ислам моннан 1100 ел элек болгар бабаларыбыз тарафыннан ирекле рәвештә кабул ителә һәм бөтен дөньяга динара, халыкара татулыкның күркәм үрнәген күрсәтә. Хәерле һәм игелекле эшләрдә ниятләребез нык булсын дилә Камил хәзрәт Самигуллин котлавында. Тагын 2 айдан 20 июльдә Корбан бәйрәме, корбанлык сарыклары белән республикага йогышлы авырулар керергә дә тиеш түгел. Татарстан ветеринария идарәсе Россиянең дистәләгән төбәгеннән корбан чалу өчен сарыклар кертүне тыйды. Бу тилчә, бруцеллез кебек чирләрне таратма максатыннан эшләнә. Авырулар керү куркынычы булган төбәкләр арасында Чечня Республикасы, Кырым, Алтай, Краснодар крае, күрше Чувашия белән Башкортстан да бар. Татарстан сарыкларында моңарча тилчә һәм бруцеллез авыруы табылмаган. Нигә безгә үзебез теләп менә бу нәйне хазаны истебезгә алырга кирәкме? Республикада булган сарыкларны гына алырга да, суярга да шуның белән дә бетә. Бүген төрле ил һәм төбәкләрдән килгән татар хатын-кызлары Казанда татар милли модасының бүгенгесе һәм киләчәге хакында фикер алыштылар. Бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыены делегатлары форумның 2нче көнен Чулпан мәдәни үзәгендә үткәрделәр. Монда алар Калфак туй бәйрәмендә дә катнаша. Ничек гади әйберләрдән зәвыклы татар кызы образын тудырга соң, моны хәзер безгә Айгөл Бәдретдинова күрсәтер. Казанның Чулпан мәдәният үзәгендә бөтен дөньядан җыелган хатын-кызлар халык һөнәрчелеге үрнәкләре белән таныша, милли киемнәр сатып ала. Бер тонлы күлмәк, менә бер тонлы. Менә шушы изюмны киябез дә, калфак киябез дә. Менә милли образ була. Самарадан Гөлнара Насырова ничек итеп гап-гади күлмәккә милли төсмер өстәп булуын күрсәтә. Казандагы ярминкәгә ул үзе теккән калфак, изү, түбәтәйләр алып килгән. Түбәтәйләр дә сырыйлар. Юбилейгамы, никахларгамы, бүләккә дә просто. Бер гасыр элек татар хатын-кызлар шушылай киенсә, бүген дә күлмәкләр әллә ни үзгәрмәгән. Шушы ук бал итәкләр, изүләре шигелгән, әмма инде тукымалары һәм төсләре башкача. Әлеге образга менә шушындый түбәтәйдә истәсәң, театрга, концертка барга мөмкин. Әйтеп үтәргә кирәк, мондый баш киемнәре бүген бик популяр, хәтта калфаклардан да күбрәк сырыйлар. Шундыйларны Балтачтан Альбина Фазлыева тегә. Февраль аенда кибет ачкан кызның беренче күлмәкләр коллекциясен 3 көндә сатып алып бетергәннәр. Бүген Россия төбәкләренә дә алып китәләр. Милли кием дигәч, безнең күз алдына килә шундый сәхнәдә катнаша торган шундый шуар, шундый ялтырап торган бәйрәмчә киемнәр. Ләкин көндәлек, көнкүрештә кияр өчен милли киемнәр ассортименты юк. Шуңа күрә мин бу эшне үз кулыма алырга булдым. Милли аяк киемнәренә модада бер урында туктап калмый, без күрергә гадәтләнгән читекләр бүген менә шушындый үкчәле һәм инде күргәнегезчә мозаика белән түгел, шигеп эшләнелгән. Яңа төрле направление белән. То есть бу casual стиле кебек инде безнең. Ботинкалар бар, менә мондый ботинкалар хәзер безнең бик популяр, чөнки ул юбка белән дә киергә була, шалбар белән дә киергә була. Бигрәк тә джинсовый төсләр. Исәнме, могу сказать. Италиядән килгән Арсана Әхмәтҗанова милли киемнәрдә купшылык ярата. Булгач күз явын алырлык булсын ди. Народный шик хотя бы. Вот что-то стильное, чтобы было ощущение, что это вот Гуччи делал только для татар. Миңа кулдан эшләнелгән шундый купшы киемнәр ошый татар икәнлегебезне күрсәтеп торган Гуччи кебек, әмма татарча. Казанда бәяләр кулай диләр, җыенга чит төбәкләрдән килүчеләр. Хаклары да бик алай кыйммәт дип әйтмәс идек. Ярарлык.
күңелгә ашый торган. Россиянең икенче башкаласы Санкт-Петербургта татар кызлары метро, җәмәгать транспортында колфак киеп йөри башлаганнар. Санкт-Петербургта татарча гына сөйләшик. Безнең гырыф-гадәтләрне онытмыйча киемнәребезне киеп, сәламәт тәндә сәламәт рух. Монга кием дә керә. Милли кием җитештерүчеләр арта, сатып алучылар тагын да күбрәк. Бу хакта бүген форумның пленар утырышында әйтелде. Гаилә кыйммәтләре, милли тәрбия ысуллары хакында да фикер алыштылар. Бүгенге таләпләр нигезендә дә шушы эшне алып бару, шушы күргәзмәләрне күрү хактан да улы зур горурлык. Нинди алтын куллы халык һәм күбесенчә ханымнар. Чулпан мәдәният үзәгендә дә бүген колфак туе гөрләде. Шуның белән бөтен дөнья җыены тәмам. Татар хатын-кызлары Татарстанда алган милли үзаң тәрбияләү тәҗрибәсен үз төбәкләрендә дә кулланачак. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Глаголица бәйсез әдәби премиясенә эшләр кабул итәләр. Рус һәм татар телләрендәге шигырь, хикәя, эсселәр. Аларны 10-нан алып 17 яшькәчә малай кызлар җибәрә ала. Конкурста быел яңа татарчадан русчага һәм русчадан татарчага тәрҗемә итү номинациясе дә бар. Плагиатлыкка юл куймас өчен катгый тикшерү оештырылган. Финалга чыккан әсәр авторларын махсус мастер-классларда һәм язучылар белән очрашуларда сынаячаклар. Аны уңышлы үткән яшьләр Бәллүр ябалак сыны белән бүләкләнә. Конкурска эшләрне 17 сентябрьгә кадәр кабул итәләр. Аларны экрандагы электрон адрес буенча җибәрергә кирәк. Язучылар белән, жюри әгъзалары белән күзгә-күз карашып сөйләшү, аларның киңәшләрен тыңлау. Шулай ук ул иҗат итәргә зур бер этәргеч. Безнең гран-при алган кешеләрнең берсе дә югалмады. Алар я әдәби журналларда бүген көндә эшли башлыйлар, инде китаплары чыгып килә. Кайсыдыр инде әле укый университетта, эшләгән эшнең бит нәтиҗәсен күрү кирәк. Менә аеруча менә шунысы куандыра. Безнең җиңүчеләр алар шушы журналистика, әдәбият юлыннан киттеләр. Бүген Алексеевский районының Биләр җирендә Upgrade Prof дип аталган яшьләр форумы башланды. Анда Татарстан районнарында яшәүче һәм эшләүче 100 яшь белгеч килгән. Мастер-классларда катнашалар, тәҗрибәле белгечләр белән очрашалар. Иң мөһиме, республика яшьләренең тормышын яхшырак итү турында уйланалар. Тәкъдимнәрне проектларга туплыйлар. Эшли торган яшьләрне нинди сораулар борчыйсын, тулырак Илгиз Шәкүров. Изге Биләр җире. Тарихыбыз өчен мөһим һәм әһәмиятле урыннарның берсе. Соңгы елларда бирегә яшьләр тартыла. Менә бүген дә Татарстанның һәр районыннан 100 яшь белгеч килгән. Алар биредә республиканың киләчәген күзаллый. Яшьләр булган җирдә хәрәкәтсез буламысың? Upgrade Prof форумы менә шулай күңелле башланып китте. Аны инде 3нче ел рәттән Татарстан Яңа гасыр республика иҗтимагый хәрәкәте үткәрә. Проблемы, которые наваливаются на человеческое общество, они начинают касаться каждого. Катнашучылар тәҗрибәле галим, эшмәкәр, депутат һәм спортчыларның лекциясын тыңлый. Үзләренең фикер тәкъдимнәрен дә җиткерәләр. Бүген без юл картасын әзерлибез. Илмир Зарипов белән Розалина Гафиятуллина Азнакай районыннан хакимияттә эшлиләр. Туган җиребезнең киләчәген без үзебез кайгыртмасак, кем кайгыртыр ди яшь белгечләр. Егетләр, кызлар районнан китәләр, кайтмыйлар уку йортларын бетергәч. Шуңа минем уйлавымча, мин монда килдем дорожный картаны разработать итәргә, аларны районга кайтару өчен. Өлкән яшьтәге әби бабаларыбызны компьютерда эшләргә өйрәтәбез. Хәзерге технологияларны оңлап, кулланырга, күбрәк яшьләрне җәлеп итү өчен мин бу форумга килдем. Минзәләдән Радик Шәйхетдиновның булачак һөнәре табиб. Шулай булса да, ул икътисад белән кызыксына. Замана кешедән һәр яклап камиллеккә омтылуны таләп итә ди форумда катнашучы. Туган көндә мин уйлаганым, яңа елны башларга кирәк инде булышып кешеләргә. Шуңа мин монда килдем. Минзәләдә яшьләрнең тормышын кызыклы итәргә. Форумда яңгыраган барлык тәкъдим һәм фикерләрне исәпкә алып, уртак юл картасы төзеләчәк. Ул Татарстанда, бигрәк тә район үзәкләрендә яшьләр хәрәкәтен үстерүнең нигезе булачак. Бер-берсе белән аралашып, үзара танышып, үзләрдә булган тәҗрибәләре белән бүлешеп, миңа калса, ул бик файдалы һәм сыйфатлы булыр. Форумның тагын бер бурычы тарих һәм гореф-гадәтләрне саклау. Һәр район үз җирлеге турында визит карточкасы әзерләгән. Кемдер милли концерт, кайберәүләр видео язма. Яшьләрне туган җирләрен яратырга өйрәтергә кирәк. Һәр районның үз горурлыгы бар бит. Әлеге 3 көндә бу мәсьәләгә аерым тукталачакбыз. Upgrade Prof форумы 3 көн дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә яшь белгечләр остаханәләрдә катнашып, яңа танышлар табачак. Ә үзләре яшәгән җирлектә алар яшьләр тормышын кызыклы һәм файдалы итәчәкләр. Алексеевск районыннан Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сау булыгыз. Тукай теле, аның туган теле.
Әйтерсең бер изге дугалык. Шамаиллар итеп белгән халык. Эй, бу халык. Бөек бу халык. Сибгат Хаким. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Автоцентр РРТ празднует день рождения. Только в мае получите выгоду на Nissan до 250 тысяч рублей и подарки на выбор. Звоните 4 пятерки 3 единицы. За что я люблю аптеку Фармлет? За большой ассортимент, с которым здесь всегда порядок. За скидки, подарки, бонусы. За все то, чему мы рады. За теплое отношение к покупателям. Попробуй, и с первой встречи ты легко поймешь. Фармлет, что надо. Пойшандыр доллар 30 сум турайды, ә биткоин 2 сум ярым. Біз йоқлап отырдық. Ә хәзер үкінәбіз. Йоқламағыз, мөмкинлегегезне тотыгыз. Акбарс домнан фатирларны 2,55% ипотека белән сатып алыгыз. Поздравляем наших победителей в дисциплине «Экономные покупки». Продсклад «Победа» – выбор бережливых людей. Совершай покупки и получай выгоду. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Памятники Данила Мастер. Портрет бесплатно. 202 38 32. Сегодня шеф довольный, потому что Сбермаркет за час привез продукты из метро. Отлично приготовил. Отлично заказал доставку. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. И туган тел, и матур тел, әткәмән-кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Габдулла Тукай. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым, сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кишеп төрекләү шарты белән заказ бирегез. Бортик май азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазына кайда болытлы яңгыр явачак 27 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы явым-төшемнәр көтелә, температура 25 градус. Төньяктан Актаныш, Агырҗи, Менделеевскида көн яңгырлы булачак, җылылык 24 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта көн дәвамында яңгыр явачак, 21 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан Болгарбай, Чүпрәлдә Сүрән көн явым-төшемнәр, температура 22 градус. Чистая Нурлатмамада Чирмешәндә шулай ук яңгыр явачак, 25 градус җылы. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Благир 3 аллергиядан Европа препараты. Благир төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте бер тәүлек дәвамына җитә.
Известно ли вам, что грыжа может исчезнуть без операции? Оксана Кузина, автор безоперационной технологии лечения позвоночника. Об этом не любят говорить, но самодеградация грыжи возможна. Доктор Ост создает условия, чтобы позвоночник сам справился с проблемой и снова работал как новый. Грыжа, хроническая боль и скованность движений могут уйти без следа. И никаких фокусов, только передовые технологии. Доктор Ост. Доктор Ост федераль шилтернең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн яңгыр явачак, көндез 19-21 градус җылын, җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 51%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр.